Географларга тәэсиратта нимә кирәклеген асыкларга, махсус хәрби операция биләмәһенә тик кирәкле әйберләр генә алып барырга. Ради Хабиров республика ирекмәннәренә ошондай бурыс койды. Һаумыгыз. Эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Стәрлебаш районының Миңнегали Шаймуратов исемендәге ирекмәннәр штабы итәкчесе Ринат Хусаинов. Һаумыгыз. Хәерле көн. Ринат Ягъдәтулла, шулай итеп, әлеге генә ошо аралагына Стәрлебаштар гуманитар ярдәм алып барып кайтты. Бу инде һең нисәнче ярдәм? 34-нче. 34-нче ярдәм һәм нимә алып бардыгыз егетләргә? Елдан ел обаро әйберләр үзгәреп тора. Бүгенге көнгә инде безнең иң кирәкле әйберләр ул өйдәге посылкалар дип әйтәйек. Анысы бит инде бердән-бер хатыннардан, якын кешеләреннән запчасть, олы машиналарга, УАЗларга, Уралларга запчасть алып барабыз. Шуннан егетләр список, нинди список төзиләр, без шуны барырга тырышабыз инде. Тик юк бар әйбер ташып йөрмәскә. Анда сезон буенча дарулар да күп, киемнәр дә бар араларында. Блиндажларга строитель материаллар, анда елтырга автономкалар дизельный, шуннан соң детекторлар, рациялар, приборы ночного видения дибез бит инде, прицеллар, шуны күгәйберләр, машиналар, кайбердә машиналар җыйнап барабыз. Без 11 машина алып бардык бу 4 ел эчендә. Аларны да ремонтлап итәбез. Мотоцикллар. Ханайгыз әле техник сараларды күрәк ханайгыз. Әмин итләйм, 22нче елда Стәрлебаш районыннан тәүгеләрдән булып, йылы кием, иске кием әйберләр тегеп алып бара башлаган. Сыныпта үзгәрә димәк. Әйе. Безнең штаб ачылганда, оешма ачылганда, бездә ачылды швейный цех дибез. Своих не бросаем дигән швейный цех ачылган иде. Анда без йылы әйберләр, флисовый кофталар тегә башладык, футболкалар, җәйгелеккә футболкалар тегәдерик, эш киемнәр, нательное белье дигәне, флисовый йылылар. Шуннан соң әлеге бүгенге көнгә егетләргә кирәк антидроновый пончо. Ростов швеяларыннан без теге рецептурасын дип әйтик алып, 7 слойлы пончолар тегә башладык. Аны безнең разведкадагы егетләр кайтып, карап, нәрсәләрне үзгәртергә кирәк, нитеп, биш карап инде үзләренең рекомендацияларын биреп киттеләр. Әле менә соңгы барганда без 57 штук пончоны итеп кайттык. Аны тегергә нык кыен, безнең апайлар инде алар менә уже 4нче ел инде цехтан чыкмыйча тегәләр әйберләрне. Хәзер инде профессиональ швеяларга әйләнделәр. Алар да белмәйдеме? Алар белми, күбесе белмидер, анда аларның җитәкчеләре швея, ул шул өйрәтеп алып китте инде апаларны. Анда серебряный волонтерлар дибез бит инде. Көмеш апайлар. Апайлар. Әйе. Шул анда в основном шундый апайлар инде безнең. Әлдә алар бар әле. Бuna көмеш ирекмәннәрдә телгә алдыгы тагыла кемдер һезгә ярдәм итә, ошо гуманитар ярдәмда йыганда. Шул ук техник сараларда, мәсәлән, хаклы ялдагылар гына ярдәм итмәйдер бит, кемдәргә таянагыз? Анда бөтен халык ярдәм итә. Администрация безнең беренче көннән безнең администрация оештырды собрание, шуңардан безнең балышланып та китте инде ирекмәннәр оешмасы. Администрация, предпринимательләр бик зур ярдәм итә, фермерлар яхшы ярдәм кул сузалар. Күп әйберләр бит кыйбат. Анда миллионнар, анда аларга кирәк әйбер, аны халык акчасына гына алып булмый, шуңа күрә организацияләрдә катнашалар. Сельсоветлар үз урыннарында бик яхшы эшлиләр, чөнки бер ирекмән оешмасы белән генә бөтен эшне эшләп булмый. Безнең һәрберсе үз урында үз эшен эшли, шуның белән безнең эш алга бара инде. Беркем дә артык түгел, һәрберенең ярдәме мөһим димәк. Һәрберсе үз урында әйе. Буна һез берничә җәмәгать оешмаһын телгә алдыгыз, ярдәм иткән ирекмәннәрдән. Һез башка районнар менән инспектор үзара бәйләнеш тотагызмы, бәлки хәтта башка төбәкләр менән дә, ирекмәннәр менән? Әйе, әлбәттә, без алар белән аралашабыз, бик якын аралашабыз бөтен республика белән. Рәсәйдән дә безнең бар, безнең коллегалар дип әйтәйек. Күрше районнар белән безнең общий шул Макста безнең чатлар бар. Без анда, бездән дә общественный совет бар.
Без шунда оралашабыз. Даими бәйләнештәһегез, димәк. Дронификация дип әйтте Ради Хабиров. Бына пилот су аппараттарына дәүләт игътибарын белүемсә, ирекмәндәр шулай ук егетләрне ошо пилот су аппараттары менән тәэмин итүгә үз өлешен индерә. Һеҙҙең ирекмәндәр нисек ҡушыла был хәрәкәткә? Без дроннарны, оларның хәҙер хаҡлары көннән-көн арта, аңардан бер ҡайҙа да барып булмый. Оларға аҡса жинарға бик ҡыйын. Олар онда хаҡлар, онда безнең бәләкәй районға күтәрергә бик ҡыйын. Чөнки безнең егетләр бик күп, һәрберсенә ярдәм итәсе килә, бер генә кеше түгел. Һәрберсен һаҡларға килә, шулай. Һәрберсен саҡлыйсы килә. Шуңа без ҡулдан килгәнчә аларны алгаладык. Бүгенге көнгә менә соңғы список бирде безнең бер яшь егетебез. Ул шушы дроннар ремонтлый торган цехта эшли. Үзләрендә блиндажда шунда ремонтлыйлар шушы дроннарны. Алар җыйнап чыкканнар алдан шушы дроннарны. Шуларны сүтәләр дә, 3-дән 1 эшлиләр, 5-дән 1 эшлиләр. Менә соңгы списокта аларның шушы запчастлары Кәрәкле запчастлар. Кирәкле запчастларны безгә список бирделәр. Хәзер менә шуның белән кичәге көннән инде менә эзли башладык инде. Каян алырга әле белмибез, но табырбыз. Әлегә баягы бәйләнештәр мөгаен һеҙгә ярдәм итер үзәк. Әйе, бөтенесенә хәбәр иттек. Шуңа күрә табырбыз дип уйлыйбыз. Ринат Язатович, һеҙ үҙегеҙ эшҡыуар эшҡыуарҙар менән тығыҙ бәйләнештә һәм һеҙ күп балалы ғаилә башлығы ла. Ни өсөн кәрәк һеҙгә был эш? Һеҙҙең мөгаен үҙегеҙҙең дә донъя, ғаилә мәшәҡәттәре аҙ түгелдер. Минем иптәшем башлады дисәң дә була инде ул ирекмәндәрнең эшен. Менә ковид ваҡытында минең иптәшем молодежный центрда эшлидер балалар белән, ирекмәндәр белән. Шуннан башланып китте инде ул. Ковид башланды. Ковид ваҡытында автоволонтерлар кирәк иде. Мин шул автоволонтерларның беренчесе булдым инде. Платформа Доброруда регистрироваться итеп, уҡыуны үтеп, шундан йөрөй башладык инде без иптәшем белән. Әле бүгенге көнгә дә минем иптәшем ярдәм итә. Без аның белән икәүләшеп шул изге эшкә ҡушылғанһығыҙ. Шуңардан башланды инде ул. Бүгенге көнгә минем эшне ул хатлап барганым юҡ. Аҡса китерә торған эшне, предпринимательствоны, общественный эштә мин йәшәп ятам инде. Унан баш чыҡҡаны юҡ. Иптәшемә аңлаған өсөн зур рәхмәт. Димәк, бына 20-нче йылдарда башланып киткән ирекмәнлек эше 22-нче йылда һеҙ инде күпмелер тәжрибә туплап өлгөргәнһегеҙ һәм шуға таянып эшегеҙҙе дауам иткәнһегеҙ килеп сыға. Әз генә ял итеп өлгөрҙөк тә, шуның белән яңыдан сугыштың беренче көне белән инде без специаль военный операцияның беренче көне белән чыгып киттек инде ярдәм итергә егетләргә. Чөнки без күп балалы ғаилә булараҡ, минем малайлар үсеп килә, минем олатайым, ҡартәтәйем 2 сугышта булды. Шулда сеңеп ҡалғандыр инде ҡанда. Илһөйәрлек шулай бит. Әйе. Нисә бала ғаиләгеҙҙә? Безнең 6 бала, әле 7-нчесен көтәбез, Алла бирсә. Иҫән һау, ҡулығыҙға алырға насип булһын сабыйығыҙға. Нисек һуң балаларығыҙ ҡатнашамы ошо ирекмәнлек эшендә ярдәм итергә, йыйырға, тегергә? Олар булмаса ҡыйын булыр ул. Чөнки магазинға гына барып бер багажник әйбер алсаң, мин аларны үзем белән алып барам, штабҡа кертергә кирәк, шығарырға кирәк. Шундай эшләргә алар ныҡ кирәк. Минем иптәшем дә йәш ирекмәндәр белән эшләгәч, алар безнең уң ҡул кебек инде. Яғни бында ниндәйҙер махсус рәүештә илһөйәрлек тәрбиәһе бирү кәрәкмәй ҙә. Туған илеңде ярат дип әйтеп тороу ҙа кәрәкмәй. Бына ошондай уртаҡ эштәргә балаларҙы йәлеп итеү генә ҡала, шулай бит. Һеҙ егеттәргә ярҙамды йыйҙығыҙ районда, бөтөн булған эшҡыуарҙарҙы, район халҡын берләштереп, алып барып еткерҙегеҙ, ҡулдарына тапшырҙығыҙ һәм юлға ҡайтырға сыҡҡас, ниндәй хистәр, ниндәй тойғолар һеҙҙә? Онда инде без бер 6-7 көн йөрөп ҡайтабыҙ бит инде. Теге урысча әйткәндә на адреналине бит инде йөрөп ҡайтабыҙ да, егетләргә әйберләрне тапшырғас, 5 азаҡы коробканы тотторғас, теге ул Новороссияны чығып киткәс инде, менә бөтөн тән җиңеләйеп китә инде. Уже уйлай башлайсың, икенче бару турасында бит инде.
фотографияларны төшергән, видеоларны барган ирекмәннәр белән шул карап, яңа обсуждать итеп, менә шушы әйбер кирәк икән дип, менә шушы әйбер менә алып барып, бу әйберләрне алып бардык, оказывается, менә тагын монда әйберләр кирәк икән дип, үзеңә заметкалар куеп, выводлар эшләп инде. И уже кайтышлый икенче баруның датасын үзеңә билдәләп куясың да инде, и әкренләп уже егетләргә хәбәр итәсең, мин сезнең якка барам, безнең бит 3 якка бүленгән бару. Бер айны без барабыз менә, бер направление Херсон-Запорожье, икенче айны без барабыз Луганск-Донецк якларына, өченче направление безнең Курск, Белгород, Брянск якларына. Вот менә һәрбер ердә без 3 айны бер булып кайталабыз бит инде. Әлеге вакытта ул 35-нче гуманитар алауда геяһыгыз, әзерләһегез, ушуларга теләүчеләргә инде теләктәрегез булыр. Нинди ярдәм кирәк? Инде ярдәм кирәк дип, безнең списоклар биш общий чатларга куела. Аны биш әйтеп бетерлек түгел. Мин әле генә монда юлда килгәндә, мин үзебезнең район халкына видео эшләп җибәрдем. Яңа елдан соң бик сборлар объявлять итмәгән, халыкта әзрәк дигән итсен дип, ял итсен дипме. Бер сумай тордыгыз инде. Фермерлар безгә бик ярдәм итте, шушы спонсорский ниләр белән. Хәзер инде менә җыярга әзрәк кыенсыныбрак торабыз, бәлки теге ничек дип әйтергә. Бәлки Стәрлебаш районыннан гына түгел, республиканың башка төбәкләреннән дә һәм билдәле якташларыбыз да ярдәм итәр шулай бит. Итәләр. Үземнең аптыравыма 2 көн белгән кешеләр 100 мең акча җибәргәннәре бар. Мин аптырый идем. Чөнки статусларга дибез бит, чатларга куябыз без үзебезнең йөргәннәрен, үзебезнең теге җыйган әйберләрне кулларына тоттырганнарын, шуларны күреп, халык Ирактан, Красноярск якларына, Иркутск якларыннан да, Себердән дә шаккына белгән кешеләр дә шул видеоларны күреп, анда бит инде ышану кирәк. Син аларның акчасын кирәк ергә тотынасың. Алып барып җиткерәһегез. Барып җиткерәсең. Шуларга ышанып, күреп, халык ярдәм итә. Бер уйламаган кешеләр дә ярдәм итә. Зур рәхмәт сезгә бу эшегезгә, артабан да эшегездә уңышлар һәм хәерле сәфәрләр теләйбез сезгә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Ирекмән Ринат Хызайнов мәһәлләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.